Төркиядә. Меңләгән чакрымнар узып килдек без монда. Юлларның газабы күп, бәхәссез, ләкин һәр узган чакрым заяга түгеллеген исбатлый. Тормышның мәгънәсен эзләүме, әллә мосафир милләттәшләребезнең зары йөртәме? Бу сорауга җавап юктыр. Язмышларга үзгәреш кертергә сәләтле юллар. Сез бәхет тә өстисез, йөрәк өзгеч вакыйгаләргә тап булдырасыз. Үткәннәргә кайтарасыз. Тормыш кагыйдәләре буенча имтихан алучы да сез. Татар узган юлларда аның тарихы, язмышы ята шул. Кайларда гына яшәсә дә, халкым үзенең затлылыгын югалтмый, киләчәге турында уйлый. Ә безнең сәяхәтебез алар юлларыннан уза. Без исә аларның ватаннарына җиткерергә теләгән бер кечкенә генә сәлам хатыдыр. Хис кисәге, туфрак тузаны. Бәхетле мизгелләр сәбәпчесе. Кыскасы, без гел юлда, халкым артыннан. Төркиядә узган сәяхәтебез хакында сөйләп тә, күрсәтеп тә бетереп булмый ахры. Бу илдә узган чакрымнарның һәр тукталышы онытылмаслык хатирә булып теркәлә дә тора. Күпме газаплар чигеп килеп җиткән монда халкым. Таулар, диңгезләр кичкән, Ислам иле дип бабалары мирасын саклар өчен үз туган туфракларын ташларга мәҗбүр булганнар. Бәхет эзләп киткәннәр. Бәхет алар өчен иман булган. Төркиянең зур шәһәрләре яки халкыбыз үзләре үк килеп төпләнгән һәм корган татар авылларын барлап йөрибез. Кайда гына килеп туктамыйк, якты йөз, зур кунаклар хөрмәте белән каршы алалар үзебезне. Урамда үз күрке белән көз хөкемлек итә. Әле кояш, әле яңгыр безнең юлдашыбыз. Шулай, көзге яңгыр болытларыннан калышмыйча, Әфәнде күпере авылына килеп туктадык. Менә ул, авылның исеме алынган күпер. Инде күптәннән 100 еллык юбилеен уздырган таш күпер. Салкын таш димәгез. Ул милләттәшләребезнең җылы, ярсулы йөрәк тибеше белән зур өметләр баглап салган күпере. Бу урында авылның тарихын беләсе килде. Безнең авыл Урысиядә 1893 хәрбендә аннан дәдәләребез чыгалар. Ну, инде Истанбулның, Бурсаның ул төшләрдә фәлән йөриләр. Ул төшләрдә, не белим, бик бәяне бетермиләр инде. И анда калучылар да әйткәннәр ки, су сыерының булган ерендә утырыгыз дигәннәр. Ул вакытта да безнең түбәннән елга үтә икән. Елга үткәч тә, менә булса-булса, монда су сыеры булыр дигәннәр. Шуның өчен 1908 ләрдә монда килеп ер салганнар. Бүгенге көндә халык шул инде һәркәс пенсиягә аерылган, картлар пенсиядә. Шул дәүләт акча бирәләр. Ну, инде тарлаларга бодай, арпа, мал йемнәре чәчеп калдырабыз. Малларыбыз бар, сыер, коен бер кешедә генә бар, кой бер кешедә бар. Шулай яшәп торабыз инде. Бик рәхәт торам, Аллаһа шөкер. Рәхәт торам. Фазла җаным сыкылса, Коръән укыйм. Су буенда суганым, су сипсәнә туганым. Судан салкын сүз ишеттем, ничек түзим туганым дигән. Су буенда кәкере тал, башын кистә суга сал. Уйлап, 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 уйлап уй тапмасаң, башыңны диванага сал дигән. Без Төркиянең Әфәнде күпере дип аталган татар авылында. Көн кичкә авыша. Аннан көзге яңгыр салмак кына чылатып, тәнгә суыкны үткәрде. Җылы өйгә керәсе, пичкә кулны куясы килде. Сез кайсы авылдан килдегез? Без Казаннан. Казанның кайсы авылыннан? Казанның үзеннән. Ә, үзеннән. Әйе. Казанга бөтен һәмшәриләребезгә сәлам әйтәбез. Килсеннәр, күрсеннәр бу ерләрне. Бер сүзсез, килерләр, күрерләр. Без шуңа сукмак салучылар бит инде. Гомумән, һәр сәяхәтебез халкыбызны таныту, очраштыру, уй-фикерләрен, сәламнәрен җиткерү, элемтәләр булдыру. Инде кабат авылның көзге тормышына күчик. Ә бит көз көнендә тән әле суыкка ияләшмәгән, шуңадыр, җылыга керү аерым бер рәхәтлек өсти. Эчкә уздык, җылындык, тик кулны пичкә куеп түгел. Бу якларда таш пичләр калмаган инде, алар җәйге йортларда ризык пешерер өчен генә кулланыла. Шулай ук утын ягу да юк, чөнки ул бик кыйбат. Йортларда тимер пичләрдә ташкүмер ягалар, алай арзанрак. Тормыш таләпләре үзгәргән, ә менә сагыш, хәтер үзгәрешсез. Авылның яше, карты бер йортка җыелышып, еш кына шул хисләр дулкынына чума. Йөгереп чыктым урамга, Әйтер сүзем булганга. Әйтер сүземе әйтәлмәдем, Күңелләрем тулганга. Балалар киткәч. Мен торып тышка чыксам, манара башы ялтырый. Инәм белән әтием исемә төшкәч, йөрәкләрем калтырый. Тәрәзәңе ачып куеп, кемгә күлмәк кисәсең? Буең озын, кашың зифа, кем бәхетенә үсәсең? Ә менә бу шигырьләрне каян ишеттегез? Үзегез уйлап таптыгызмы? Юк, әбиләребездән әйттек, аларның шәе белән. Йөгереп чыктым урамга, тәгәрәп килә бер алма. Тәгәрәп килгән алма кебек кавыштырсын бер Алла. Елыйлар ие. Йырлап, йырлап. Сез сүзләрен отып калдыгыз Без инде. işte мин хәзер мәсәлә, хәзер балаларым белми минем дә язам э, татарча йырларны. Бер дәфтәр тутырып барам. Мин алай үзем мәраклы. Бу минем улым Искешәһәрдә укый. Efendi köprüler ile köpürdin ötüleri Can bir ödin var iken ayrılıp gitüleri Bugün bizge kimler kelgan egarlagan at bilan Xudoy bizge shulay yozgan so'lashirga xat bilan Aynı bu Sarabikgul Ebi avluna ışagan bu tiş. Olay sırt var, tepeliği var. Su aga, bunda kaz yüze. Şulay indi anda aynı Katkan avullara gidip bunda yerleşkenler. Ol tişi, ol yerde anın hasreti, aynı Ebi avulundan ayrılgan gibi hüzünlengenler. Efendi Köprüsü yerine. Бик җанлы, матур очрашу булды Әфәнде Күпере авылында. Чәйләп алдык та без кабат юлга кузгалдык. 270 чакрымнан соң кайчандыр шушы Әфәнде Күпере авылында гомер иткән, аннан җир җитмәү сәбәпле, тору урыннарын үзгәрткән милләттәшләребез янына барып чыгачакбыз. Hanede kalabalık bulgaç, yetmegen indi. Yerler tar kilgen. Tar kilgeçten Gürsu avuluna gidip, yani Alaşehir'in Gürsu avuluna gidip andan çiftlik alalar. Andan ol çiftlikte, ol vaatlarda, evvelki zamanlarda pamuk yetiştireler. Ne indi bostan falan yetiştireler, hazır bağ yetiştireler. Yüzüm, yüzüm bağı. Төркия Төркия төрле тәмле җимешләргә бай ил. Юл буйлап карап барабыз. Тезелеп киткән кавын сату урыннары игътибарны җәлеп итеп туктата. Төркиядә менә әлегедәй сипкелле кавыннарны җәй аенда җыялар һәм ул бер айдан соң инде бозыла. Ә менә әлеге яшел төстәге кавыннарны март аена кадәр сакларга була. Kavunun isimleri var mı? Bu nasıl şey? 40 ağaç kavunu. 40 ağaç. He. 40 ağaç. He, 40 ağaç kavunu. Bu yöre yani bu yörenin Ege bölgesinin hatta Türkiye'nin en güzel kavunu 40 ağaç kavunu. 40 ağaç kavunu. He. Biler, Kışlığı var, yazlığı var. Ege bölgesinin Ege bölgesinin. Ege he. regionunun Türkiye'nin en temel Mesela bak şu kavundan Alacalılar var ya. Alacalılar Көзге муллык. Юлыбызны дәвам итәбез. Гөрсү авылы безне йолдызлы, айлы шәле белән каршы алды. Анда килеп җиткәндә караңгы төшкән иде инде. Бөтен авылны яңгыратып музыка уйный. Бүген монда туй. Дөресрәге, бу якларда уза торган кына киче. Безнең әвәлге зам та дәдәләребездән килгән бу кына. Киленне чыгарасың, сүслисең язмаларны, киленлек киленлекнең кына яккан кыналыкны аласың, сүсләсең. Кынаны карасың, ап чыгып уртага утыртасың, мумнар белән йөртәсең, утыртасың, кынаны ягасың учына. Алтын куясың. Та, әвәлдән алтын юк иде, хәзер бу яшьләрдә булды инде ул алтын. Хәзер булды. Алтынны кияү куямы? Кайнана куя. Килен ни өчен кына яга? Теләге бармы? Теләге Теләге юк, юк теләге. Бер гадәт булган, хәзер кынаны шулай ягалар. Теләк, меләк юк. Ул кичне кызлар гына була инде кич. Кызлар гына була. Дүнәләр, уйныйлар. Бергә-бергә ягалар. Аннары утырып чәрәз ашыйлар. Аннары кызны йоклатмыйлар, килен кызны өйгә кереп утыралар, уйныйлар. Гөрсү авылының таң әтәчләре белән үк тормасак та, кояш әле түбән иде. Төнлә килү сәбәпле авылның никадәр матур урында урнашканын күрмәгәнбез икән. Кояш күтәрелүгә гаҗәпләнү катыш сөенү белән катып калгандай булдык. Әйе, бу җирләргә килеп бер дә ялгышмаганнар безнең милләттәшләребез. Үткәннәрне авылның аксакаллары белән барладык. Монда 1954-тә килдек. Ат арба белән дә килдек, Тимофейга коммунарга да төяп килдек. Һәм җылы, һәм йөзем күп монда. Йөзем әйбәт була. Йөземнең дә гәлләре әйбәт. Шуның өчен. Кирпеч суктык, чамыр издек, өйләрне ясадык. Ни өчен монда килдегез? Андагы тарларыбыз әзәйде дә, калабалык булгачтын, монда үзебезгә аеры тарла алдык. Татарстан белән һич элемтәбез калмады. Белмибез бит без ул Аларны әтиләрдән исәпләп калганлыгы Болай сәлбәс булачагын белгән булсак. Әвәле бит сәлбәс түгел иде. Казандан Әби авылыннан чыкканнар инде. Иштирәктән, безнең әтиләр Иштирәктә икән, инәй Әби авылыннан булган. Бүген бик рәхәт яшибез. Шөкер. Без аларның яшәеше, көнкүреше белән якынрак танышу теләге белән иң беренче йөзем басуларына киттек. Тарих катыш язмышлар белән танышуны нәкъ менә шунда башладык та инде. Бу татлы җимешләрне ничек үстерәләр соң? Менә geçim kaynağımız bir bağının içinde basıp durabız. Yüzüm bağı. Ya biz bunu baştan bir bıdıyız. Ağasın beylimiz. Alasın ilaç atabız, soluyuz. Ana göre işte şey biz. Нәрсәләр эшлисез йөземнән? Yüzümden bikmez yasıyız, kırıtabız, yeş birebiz, yeş yüzüm, sofralık. Ana göre yasıyız işte. Bir yüzüm kisken zaten amele bilen yasıyız zaten. 20 yaş tutabız yani amele. Елның кайсы аенда эшкәртә башлыйсыз? Ocak ayında başlıyoruz, Ağustos ayında bitiririz. Ağustos ayında biter. Менә нәрсә, эш нәрсә белән башлана һәм нәрсә белән Bıdak, бетә? bıdak bilen başlana. Ничек була инде ул бытак белән? Bıdak bundan bundan keseriz bularını mesela bak, ayarlıyoruz. Ха, Төптән үк кисә. Tipten. Bıdak bilen başlıyoruz, yüzüm küsü bilen bitiririz. Менә инде ул күпме көч куеп безнең милләттәшләребез үстергән Султания йөземе. Bütün kişide herkeste bağ var. Yüzüm bağı. Dededen babaga, babadan oğulga. Eken ekenin kite yani. Һәрбер малайга калдырыламы, кызгамы? Eşit şu an. Kız mala eşit. Ага. Иң соңгысына. İnsingısına değil hepsine yani. Hepsine eşit kala. Bizim iki kızımız var, iki kızımız da kalacak. Гөрсу авылында 2700 гектар Султания исемле йөзем үсә. Билгеле, ул дөньяның төрле почмакларына тарала. Иң мөһиме, аларны безнең милләттәшләребез үстерә. Biz 6 bala, 6 tane Malay bala. 6 Malay bala bile birge üstik. İng berekelerde min. Bizim bütün geçim kaynaklarımız izin bile o kadar zorluklar çıkkenler ki bundaki geçsin, bu avulgaki geçsin. Yer tabalmayanlar, aç kalganlar ve arpa çorbası bile karından tuyurganlar. Bunda bayağı ipsiz kimler geçirgenler, zorlanganlar. Ben bu avulda zuraydım, bu avulda tuyudum. Bu avulda bizni inlik yaratkanımız, hayatımızda, ömrümüzde inlik yaratkanımız avulumuz bu tüş. Bu avulda biz bağcılık bile, bina körgen bulduğumuz bağcılık bile yetiştik. Bağlılığımızdan bile bu bağlar bile zuraydık. Biz bu yüzümlerini yetiştirdik. Bizim avulumuz 50 hektar, 500 hektar üzerinde bizim avulumuz var. Bu avul içerisinde 50 hektarında biz yüzüm yetiştirebiliriz. Geçimimizni, ipimizni bundan kazanabız. Bu yüzümlerden kazanabız. Bu yüzümlerin yarısı bu ovada, Alaşehir'de. Alaşehir bizim Bulgan yerinin ilçesi. Bizim işimiz zorlaşa bunda. İski kartlar biten iyi, çalışkan iyi. İski kartlar Tatar sevdalısıyı. Tatarca cırlarını gıybet bileler. Ya biz hazır o aların bilgen adları bilemiyoruz. Cırlarının mı etkili. Alarının cırları mesela etkende ayrılmağız, ayrılmağız dip bir parça var ya. Ey cır anlık yaratam nesne dip yazganlar anı düşünem. Yani bu herhalde Tatar halkının bu gurbetteki çıktığı zorluklar alanını anlata deyip bilenmeyin. Anadan da üzülerek bir de o mıngı tıngayım yani. Bir de Tatar tili marşımız da var. Nık matur, anadan nık yaratam. Eytirgek ise üzüm, üzüme mırıldayım. Üzümü mırıldayım ama ben tam bilip bitirer miyim? Басу уртасында юкка гына җырлар турында сүз китмәгәндер. Татар халкы моң белән яши шул. Менә нинди җырлар җырлыйсыз авылда, күңел тулганда? Безнең өйнең бакчасына сандугачлар иләшми. Рәсемегез бар кулымда, теле юк бит сөйләшми. Ул арада Габделкарый абыйның гармунын да алып килделәр. Урын да әзерләделәр, уйна гына. Авыл шул бу. Бер-берләрен яхшы беләләр, хөрмәт белән яшиләр. Ни гаҗәп, Габделкарый абый гармунын кулына алу белән туган тел көен сузып җибәрде. Тарихи ватаннарыннан бик еракларда яшәүче милләттәшләребезнең күңеленең иң тирән урынында ятадыр ул моң. Шул җырлар аша ана телендә, гореф-гадәтләрен дә саклыйлар алар. On bir yaşımda çalayım ben bunu. Үскән чакта бергә үстек тал тамырлары кебек. Үсеп беткәч таралыштык кош балалары кебек. Үсеп беткәч таралыштык кош балалары кебек. Мин, мин монда әүлатлык килгәнмен. Өч айлык чакны әүлатлык үстергәндә монда үстем. Ана телем татарча. Габделкадыйр Акчай милләте белән төрек. Өч айлык вакытында ятим кала, татарлар арасында аларның сагыш моңын тоеп үсә. Бүген ул бөтен тирә-якта татар халык көйләрен аккордеонда яңгыратучы бердәнбер кеше. Тәнендә төрек каны акса да, ул үзен татар дип саный. Нык күп йырлар беләбез без. Нык янык, горбәт, хәсрәт йырлары. Аның өчен нык яратабыз яны. Төрек йырларын мин тыңламыйм да. Миндә бак, миндә генә бар бу музыка, бүтән бер татарда да юк. Болар минем барысы да татарча йырларын да беләләр. Татар кебек, ягъни безнең әсас тутар, ягъни безнең атыбыз тутар. Татар түгел, тутар. Ягъни сүзенә садык бер халыктыр ягъни. Диненә, hepsine sadık bir Tatar. Bak bizim bu civar avullarda Tatar avulu bir tane. Ama ütermik diyeyim, canlandırık. Yaşlarını üzümüzge öğretik. Kayga barsak Tatarça söylenik, Tatarça öğretik. Eki, beki, kıyık, seki, sıyırşık, sin, kal, inim, sin, şak. Yani anlamları değişiyor sanırım. Йөзем басуында эш беткән, халык хәзер туй итә, диделәр безгә. Әйе, иң күп туйлар нәкъ менә шушы көз айларына туры килә икән. Зурлап никах уздыралар, аннан кына киче. Авыл белә танышып йөрибез. Барысы да гади, бар халык урамда. Кем очрашып сөйләшә, кем гармунда моңлана. Ә менә азан тавышы ишетү белән халык мәчеткә агыла. 54-тән 58-дә мәчетебезне үз, үз имканнары белән ясаганнар. İşte ул мәчетне 80 бин 2010-га 11-гә әле, 10-га әле, 2010-га әле ул мәчетне кулландык. Аннары мәчетне йыктык, таңынан 2010-да башладык, 2011-дә хезмәтә ясадык, битердек. Şu anda яңа мәчетебез хезмәткә керде, эчендә намаз укырга башладык. Авыл, авылда җәмәгатебез әйбәттер, һәркәс намазını кылар. Мәчеткә килер, ягъни 5 вакытны мәчеткә килә. Ата бабаларыбыздан килгән шәйне тотабыз. Yani devam ittirәбез ягъни şey olarak. Балаларыгыз да киләме мәчеткә? Килә. Балаларыбыз да килә. Аларны да укытабыз. Коръән-и Кәрим курсларга җибәрәбез. Алар да киләләр. Бәйрәм намазларына, җомгаларга, 5 вакытка иш иш ише булган киләлми дә, ише булмаган буш булган килә. Дин кануннарын тотып, иманлы булып яшәгәнгә бәхетлебез, диләр милләттәшләребез. Бәхәссез. Рәхмәт сиңа, халкым. Sağ bolup kalıñız. Ha, el sallayalım. Ha.